Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban hem muhabbet iyesi bulgan Allah ismi bilen ihtibarınızga bütün dünya Tatarları Kongresi'nin Başkurtistan vakilliği hem Başkurtistan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyası'nın Büyük İslam Taklimatine bağışlanan dini, içtimai programımızın bugünkü çıkarılışını takdim etmiş. Assalamu aleyküm aziz millet. Ne kadar şatlık, ne kadar kuvanıştır ki bizge cemaat. Bu günlerde Başkurtistan Müslümanları Dünya Nazaratı'nın dimlevi boyunca Ufa şehrinin Ufa rayonu Nikolayevka tübəgində dinler ara münasebetinin bir tantanası buldu. Bu hayran tamaşa sabantuy şeklinde iştirilgan idi. Sabantuy ul ғасырлар түпкілінден келіп, біздің мәдениетімізге үріліп, һәм суғарылып, бұннан бұннарға бір мәдениетке ерішті. Өзіңізге мәлім, бүтін елғаларының йөнәлісі диңгізге таба болған кебек, бүтін диннәрнің де мақсаты ул ілк өгібіздә тынышлық, иминліктер. Ahli İslam galimlerimiz aytkanca, bar her qasırının, her dövrünün özünün məşqətləri hem xal itərgə kirak bulgan məsələləri. Kişilik dünyasına en köp jaysızlıqlar kitirgən ul əlbəttə fakirlik, ul qilimsizlik hem dinsizlikdir. Aşbu sabantuy şəkilində ötkərilgən dinlər arası münasibətdə tirli milletler hem din ehlileri katmıştılar. Alar özlerinin çıkışlarında, din ehlilerinin bu tırmışımızda, bu tarihimizde nindi oran tutkanın hem din ehlilerinin dünyada tanışlık oranlaştırığı boyunca işleri bu kadar mukaddes, bu kadar büyük buluların hatta bu işlerini siyasetçiler de buldura almaları hakkında beyan ettiler. Bu birisinin birleştiri, dostlaştıra, ikincisinin iman yolunu haylağan yaşları büdüsün. Buna ışındığı aralaşı bir gerek. Hem yemriyetimizde, devletimizde bargan bütün proseslerde ala katlaşır. Ullerin kurheti, ilesekdele, ilibizden yetekçiliklerine urler hem usursun, onlara stimul da bulup duran. Çünkü her yaşları biz nindedir motivasyon men yaşayıp etindi. Biz ülken bunun onlara her vakit ışı terbiye işlerinde yardım etirge, genç birge hem tirek bulurga değil. Biz Karasakam rayonunun balajajnay zemlyachistvosu dum RBG bugün buluşurğa keldik. Balalar bilen mashitka köngül tortula, barası kile, buluşası kile işlebiz. Alla bersa munday şaralar ötip tursa gel kelechekbiz, buluşaşaqbiz. Nikolayevka tübəgində ötkərilgən bu şara Başqırstanın tarixin öyrənü yılında tağda bir yaqtı sahifəsin açtı. Çünkü milletini ayakta tutkan bir kış, bir fen vardır ki o tarihtir. Tarihini ne kadar yakışı bilseniz, şu kadar kışlı ilahiyatçı bulursunuz, deyip beyan ettiler Ahli İslam alimlerimiz. Bu cihetten Başkırstan Müslümanları Dini Hazretinin başlığı Müfti Aynur Birgalin şulay beyan etti. Bizim bugünkü bu saranın kıymetliği büyük zor. Çünkü bizim köp milletli, köp halıklı Rusya Federasyonu'nda bizge birge tatu hem de güzel hem de korkem turmuş alıp bar gerek. Şunun için bu
Түшүнсөлөрдү нығытыр үчүн биз ошондой сараларды уздарып турабыз. Хәм дә бүгүнкү көндә мусулман яки иман килтерген киши ул төрле яктан үтүшкән, төрле яктан yetişкән киши булырга тиеш. Ул гаиләсендә яхшы гаилә кешеге, атай, әсәй, ул, кыз ул эшендә яхшы хезмәтче. Белән илдә яшәгән сагында ул актив гражданин. Ул төрле яктардан да yetişкән кеше булырга тиеш. Ул волонтерлык эшендә дә беренче, ул мохтаҗларга ярдәм иткәндә дә беренче. Ул мәктәптә атай әсәйләрнең собраниендә дә беренче кеше булырга тиеш. Шул ук вакытта төрле хайлау эшләрендә дә беренче. Төрле яктан кешеләргә үзенең үрнәген биреп торган, күрәтеп торган кеше булырга тиеш. Шуның шул максат менен без юнәлдердек бүгенге ошо сарабызда иншалла. Киләһе буындар безнең имамдардан, безнең мөфтийлардан үрнәк алып, матур итеп, күркәм итеп яшәрләр дип ышанабыз. Шуны өмет итәбез. Әһле ислам галимнәребез әйттеләр, киләчәкнең бөтен шәшәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның эшендәдер. Әүл орлыклар. Безнең балаларыбыз, сабыйларыбыз. Ни кадәр шатлык, ни кадәр куаныштыр ки безгә җәмәгат. Уфа баш калабызның Мөксинова 1 урамында балаларны фикерләү дәрәҗәсен үстерү мәркәзе пайда булды. Бу мәркәзне пайда итүчеләр Талгатов Талгат, Шәйх Мөхәммәт улы һәм аның ярдәмчеләре үзләренең хезмәтләре, максатлары турында әнә шулай бәян итәләр. Мы приглашаем в этот детский развивающий центр детей от 2 лет в наш замечательный детский сад с 5-разовым халяльным питанием. У нас есть своя огороженная территория с прорезиненным покрытием. В центре ведется видеонаблюдение. Мы тщательно подходим к подбору персонала. У нас работают люди с педагогическим стажем и опытом. Также у нас есть 2 физкультурных зала, где мальчишки и девчонки могут заниматься хореографией, футболом и прочими занятиями, которые развивают их физически. У нас организуется продленка для тех детей, которые уже в этом году перешли в 1 класс, а может быть и во 2 класс. Эти дети еще не привыкли к самостоятельной жизни, для них нужен такой же уход, как в детском саду, поэтому мы приглашаем первоклассников и второклассников в наш центр, где мы их заберем со школы, накормим вкусной едой, погуляем с ними в нашем огороженном дворе, естественно, сделаем домашнее задание. Также планируются в программе ежедневные мастер-классы и дополнительные развивающие занятия. Хочу обратить ваше внимание на питание в нашем детском саду. Оно 5-разовое. Мы тщательно подбираем продукты для того, чтобы из них приготовить детям самые вкусные блюда, которые красиво выглядят, которые дети с удовольствием едят, потому что наш повар с большим опытом. Питание соответствует стандартам халяль. А еще в нашем центре работает преподаватель из Египта, его зовут Айман, он носитель английского и арабского языка, и он ждет детей от 4-5 лет, а также взрослых на свои уроки. Также в планах в этом году пригласить преподавателя татарского языка и плотно и целенаправленно учить детей этому прекрасному языку, чтобы жители Зеленой Рощи и не только этого микрорайона могли выучить татарский, английский и арабский языки. Хөрмәтле ва гыззәтле тамашачылар, хәзер сезнең игътибарыгызга Миләүша Латыпова махсус әзерләгән татарча диктант язу көненнән мәгълүматлар. Бәлки, халыкның шишмәләргә булган ирән мөхәббәте әнә шулай җырлап чыккан.
Башкортстанда татарча диктант акциясы күтүп алынган бәйрәм. Кимдер бу чарада ел саен катнашырга тырыша, ә кимдер беренчегә таныша. Былтырда катнашырга исәбем бар иде, ну, тормыш мәшәкатьләре белән килә алмадым инде катнашырга. Ә быел ишеттем, мин инде булган эшләремне ташлап катнашырга уйлап килдем. Мин үзем Нефтяной университетын студенты. Мин бик татарча белмим, но үйрәнсе килә. Шуңа килдем. Туган тел өлкәсендәге белемен тикшерүчеләр өчен төбәкнең мәктәпләре, югары уку йортлары һәм мәчет ишекләре ачылды. Башкорт дәүләт университеты аудиториясында студентлар һәм татар активистлары җыелды. Олар арасында халыкара татар кызы матурлык конкурсы финалисты Әлфия Фәгаманова да бар иде. Мин бу диктантта үземне сынап карар өчен дә катнашам, үземнең телемне камиллаштыру өчен дә катнашам. Миңа бу акция бик ошый, мин моңарга үземнең дусларымны да чакырам, туганнарымны да чакырам. Алар да бүгенге көндә язалардыр дип өйдә өметләнеп калам. Чишмәгә багышланган җырлар аз түгел. Быел Башкортстан татарлары диктантны танылган язучы, фольклорчы Гомәр Башировның әсәреннән алынган өзек буенча язды. Орфограммалар, пунктограммалар күзлегеннән караганда текст катлаулы түгел, ул, ну, урташа авырлыкта, бәлки анда бераз берничә орфограмма бар әлбәттә, гарәп, фарсы алмалары күзлегеннән, гомумән алганда текст катлаулы дип әйтмәс идем мин. Традиция буенча Уфаның 84-нче татар гимназиясендә диктантны укучылар һәм укытучылар язды. Татарча диктант язу бик авыр. Күз алдыгызга китергез, инглизчә әгәр балаларга диктант язарга кушсак, аны алар ничек язарлар иде. Бүген әле гимназияда, безнең татар гимназиясе булсак та, кайбер балалар өчен әле бу чит ил кебек, тел кебек берелә. Ләкин без диктант язып беткәч, язучы турында сүз алып барабыз. Диктантның авторы турында, хаталар өстендә эш эзлибез. Әлбәттә, кайбер сүзләрне аңына бетмибез, бигрәк тә гараф, фарсы алынмалары булса. Ләкин эш бара, һәм балаларга бу эш ошый. Һәр кеше үз телен белергә тиеш. Тарихны, милли киемнәрне, татар телен үз телен белергә тиеш. Быел әлбәттә Башкортстанда үткәрү мәйданнары күбрәк, чөнки инде быел Башкортстанның бөтен мәктәпләрендә дә татарча диктант язылачак. Я шул вакытта я татар теле дәресләре вакытында. Җомга көнне акциядә катнаша алмаган Башкортстан татарлары диктантны башка төбәктә яшәүче милләттәшләребез белән бергә 11 һәм 12 сентябрь яза алачак. Газиз милләт! Бар тормышыбызда шундый кешеләр, үзләре матур. Бар шундый кешеләр, сүзләре матур. Бар шундыйлары, үзләре дә, сүзләре дә, эш гамәлләре дә матур. Бу көннәрдә Ихлас мәчетебездә нәшер ителгән Ихлас Шәриф мәҗмугасының баш мөхәррире, журналистка, нәшриятчы һәм мөхәррире Дина Гайнел Баян кызы Мурзакаеваның юбилей көннәре билдәләнеп үтте. Дина Мурзакаева Ихлас мәчетебезнең асас корылышына хәйер фатихасын бирүче, еллар дәвамында юлыбызны яктыртучы буларак милләтнең яшел байракларына үзенең исемен алтын укалар белән язучы мөхәррирә. Халкыбызның Гырфан галиме Габдрахман Утыз Имани китапларда кеше язмышы, кешеләрдә китап язмышы дип бәян итте. Әйе, нәшрият. Ул илаһи сәнгат, канатлы сәнгат. Юктыр бу дөньяда катмарлы юл, китапның юлы кадәр. Каләм, калбеңдә ниләр бар, бәян ит. Килеп кишмешләр әхвалын бәян ит. Түгеп күз яшьләреңне бу кагазга. Ни моңлы уйларың бар, сөйлә безгә.
тантаналы мизгиллер. Республикабызга 100 жыл. Зейнеп Бишева исемендәге Башкортстан китап нәшриятенә 100 жыл. Нәшриятның республикабыз халыклар әдәбияты бүлеге оештырылуга 25 жыл тулды. Башкортстанда татар китабының тамырлары тирәндә. Моннан бер гасыр элек Башкнига табасыннан 3 дистәләп татар китабы төшә. Ниһайәт, 70 елдан соң, 90-нчы елларда нәшриятта татар китаплары чыгару өчен махсус сектор оештырыла. Һәм инде ширек гасыр буе уңышлы эшләп килә. Бу фидакар төркем. Югары хезмәт нәтиҗәләре әлбәттә нәшрият җитәкчелегенең хәйер-хак мөнәсәбәтенә бәйле. Бүген Зәйнәп Бейшева исемендәге Башкортстан китап нәшриятенә быел 100 ел. Бер буатлык тарихы булган нәшриятның әлбәттә үзенең яллары, традицияләре бик күп. Шуларның арасында мин әйтергә теләрем Башкортстан халыктары әдәбияты секциясе турында. Бүген башка редакциялар, башка бүлекләр менән бергә ошо секциялар менә 25 ел дәвамында эшләп килә, яхшы эшләп килә. Һәм без бу секцияла ошо Башкортстанныбызда яшәгән төрле халыктарның телләрендә уларның әдәби өлгеләрен сагырабыз. Әйткәндә менә татар теле секциясе бик яхшы гына эшләп килә. Бу бүлектә әйтәгәндә үебезнең республикада яшәгән татар язучыларының, татар шагыйрьләренең әдәби өлгеләре дөнья күреп килә. Бу яхшы күренеш, чөнки Башкортстанда яшәгән башка милләт вәкилләре лә үзләренең телләрендә әлбәттә әдәбият өлгеләрен укып, улар белән танышып барырга тиеш. Әйе, күп милләтле Башкортстаныбызда төрле телләрдә китаплар чыгару, китап нәшрияты эшчәнлеген тулы канлы һәм күп кырлы итә. Быелгы ел Башкортстан китап нәшрияты өчен бик истәлекле елдарның береһе булды, чөнки быел безнең нәшриятыбызга төзелүгә 100 ел тулды. Нәшрият безнең бай традициялы, Россия Федерациясындагы иң өлкән нәшрияттарның береһе. Безнең нәшриятта шул циклым ныклы тырыш хезмәтсән халык тупланган. Безнең коллектив матур, хикмәткеле, бай хикмәткеле бик күп китаптар сыгарабыз. Елына 200-дән ашу китап сыгарабыз. Шул китаптар арасында әлбәттә төрле телләрдә сыгыла. Башкорт, рус, татар, инглиз һәм башка телләрдә басмалар дөнья күрә. Бул басмалар арасында безнең шулай ук төп урындарның береһен безнең татар телендә чыккан китаптар да урын алып тора. Ул китаптар безнең шулай ук авторларыныкы ендекле итеп һайлап алынган Язучылар союзының рекомендациясе белән улар безгә барыгыла килә. Язучылар союзы агзалары бездә басыла, нәшер ителә. Башкортстан безнең күп милләтле халык, шул халыктарның ихтиҗын исәпкә алып оештырылган сектордың башында безнең Башкортстан Республикасының атканган мәдәният хезмәткәре, безнең күп премиялар лауреаты, безнең танылган ветераныбыз, нәшерсебез Дина Гайни кызы Мырзакаева тора. Ул секторды оештырып, туплап, эшен яйга алып йөрде. Бул секторда дөнья күргән китаптардың барыгында да тиерлек уның күз нурлары, кулдарының йылыгы алынган, күзләренең нуры алынган, уның мөхәббәте, сикһез мөхәббәте алынган. Әлбәттә, Башкортстанда татар китабын бар итү, аны яшәтү зур хезмәт тәҗрибәсе, туган халкына, теленә мәхәббәте булган фидакар затларның олуг хезмәте белән бәйле. Китаплы язмышыма разымын. Әле безнең китап киштәбездә авторларым җылы рәхмәтләр белән, матур теләкләр белән бүләк иткән китаплар иң кадерле урында саклана. 40 еллап хезмәт салынды нәшриятта. Шул хәтле эшләнсә дә туймадым шикелле. Һәм әле дә хезмәттәшләрем чакырып алсалар, әдегенче барып җитәм, бергәләп башмалар чыгаруда катнашам. Башкортстандагы татар китабының анасы Дина Мырзакаева инде озак еллар шушы нәшриятта хезмәт куючы шәкертләре белән дә бәхетле. Фердиназин Натуллина татар телендә дәреслекләр һәм уку кулланмаларын дөньяга чыгаруда армый-талмый хезмәт итә. Китаплар эчтәлекле, фәһемле, балалар күңеленә хуш килерлек, зиһененә сиңеп калырлык булсын өчен барысын да эшли ул. Быелга кадәр безнең дәреслекләр 8-нче класска кадәр төсле булып чыктылар. Финанс кыенлыклар туу сәбәпле менә быелдан башлап
dərslər 2 günə düşdü qaldı. Həm yumşaq tuş bilən çıxalar. Elək bir motor qatı tuş bilən tüstü edib çıxalar. Bundan sonra indi bizim ümid var. Dərslər toğında kübrək, toğında yaxşıraq, toğında motor qağızda. Yomadan şöyle tüstü bulup çıxarlar. Həm biz işimizin devam etəribiz deyip şanabız. Eyi, Әлифбадан башланған китап ғали жәнәпләрі әнә шулай әдем баласына ижат қонатлары куя. Зур ғилімлі авторларға, халқыбызның ұлуғ шағирләренә һәм язушыларына арқаланып үсә татар китабы. Мен хәтерімдә 34-35 йылларда мекен Имай Насыриның «Кирпішшілер күрәші» деген китабын оқыған едім шул хәтерде. Ул татарча чыккан китап иде. Хәзер инде ул кирпичләр күрәше Шибай дип атала бугай. Менә шул мин үскәндә китаплар, Казанда чыккан китаплар безнең караңгы бер авылда тулып ята торганнар иде. Чөнки халык татар китабын укый иде. Аның һәм китапларның да тиражы күп иде. Менә хәзер татар китаплары нам чыгуы сугышка кадәр өзелеп торды да, мен ниһаят яңадан бу эш торгызылды. Бик шатлыклы хәл бу, әлбәттә. Бу редакциядә минем дә бер китабым татар телендә чыгып калды. Мен моңа да бик шатлыклы. Тиражына карасак инде, хәзер мәктәпләр, татар мәктәпләренең әзәйүе, аның татар дәресләренең әзәйүе бик нык сиздерә башлады соңгы елларда. Бу инде сыналыш, зур сыналыш булмыйча шулай дәвам итүенә шигем бар. Шулай да шикле дип әйтмәгә әле, өметсез шайтан диләр. Киләчәктә бәлки шушы татар китабы барыбыр үзенең укучыларын табар, бер артлы китаплар чыгып торыр, яңа талантлар эшләр әдәбиятка дип уйлыйм. Сыйфатлы әдәби китапны дөньяга китерү бары тик бу эшкә җаны тәне белән бирелгән, китапның бөек хәзинә икәнлегенә инанган фидакарларның генә кулыннан киләдер. Нәшриятта озак еллар хезмәт куючы Гөлшат Абдуллина кулыннан үткән китаплар шуның ачык чагылышы. Китап гасырлардан килгән хазина. Аны бернинди техника, бернинди телевизорда, компьютерда алыштыра алмый. Ә без исә китапка табынган, Коръанга табынган булын. Татар китабының тарихы Кылгалиләргә барып тоташа. Нинди генә шырлар үтсә дә, нинди генә гасырларда нинди шырлар булса да, татар китабы чыкты, чыга килде һәм чыгачак. Шушы юнәлештә безнең секторда бик уңышлы эшләп килә. Мин әле бүгенге дә хәтеремдә секторга корректор булып эшкә килеп кергәнем. Мине монда сектор мөдире, тәҗрибәле мөхәррир Динә Гайни кызы Мырзакаева һәм дәреслекләр редакциясының әйдәп барышы мөхәррире Фердина Наис кызы Зиннатуллина бик җылы каршы алдылар. Һәм миңә алар белән эшләп китү бик җиңел булды. Китап, нәшрият, язучылар, бу илаһи өзелмәс чылбыр үзара мөкиббәнлек, хөрмәт, мәхәббәт хисләре белән бәйләнгән. Каләм иясе өчен китап чыгару вакыйгасы бала туу шатлыгы кебек ул. Олуг язучыларыбыз, шагыйрьләребез китап нәшриятының якын дуслары, донорлары. Бик тә зур бүләк эшләде хөкүмәтебез, без аңарга бик тә рәхмәтлебез. Үзебезнең туган телебездә китаплар дөнья күрә башлады. Һәм күрде менә 25 ел буе. Минем дистәдән артык китапларым дөнья күрде. Минем бәбиләрем дигән, алар шундый якыннар, шундый матур итеп, анда утырган коллектив дигәндә үзләренең бик тә матур, талантлы иҗатчылар анда утыра. Кошарын җәеп каршылар. Ниндер киңәшләр бирүчеләр бит алар безгә. Рәхмәт. Ә күпме кешеләргә ул шундый үз бәпишләрен бишеккә сабырга әзерләп бирүче, китапларын бүләк иткән кешеләр бит анда утыра. Менә аларның бәйрәме. Аларга мин бары тазалык
Hem dünyada en zor hazine tozalık, onlarga tozalık dilim. Hem de bik matur etim var. Kim kitabını süye, kitap onu süyerdi. Şunun için kitabını yaratıgız, süyegiz, ukıgız. Dünyaga talantlı avtırının yakşı kitabı şıga iken, milli icat kökünde doğında bir yoktu yıldız kabında demek. Şuna da kitap neşriyetinde ütkin kalemlerge oran durden. Nihayet Tatar tilinde şığuğa bilgili bu zor bulak buldu. Hem hükümetinin zirek akılı bulup, zirek politikası bulup, Başkırtistan'da yaşayışı, kub milletli Başkırtistan'da yaşayışı halıklarının ruhi kıymetin, ruhi azığına yardım bulurluk büyük zor bu bir vakıga buldu. Hem eli de mine yıl sayın kub müdür derecede unlap kitap, hatta 15'lap kitap şığuda Tatar tilinde eybet zor vakıga hem zor kuvanış. Çünkü kalem tibretken yazgan kişi nindigine tilde yazsa da, nindigine tilge tercüme edilse de üst tilinde dünya kuruğu kitabının bu şatlıklı vakıga. Başkırtistan Kitap Neşri'nin Tatar Tili seksiyasında belki yine kolektifte zor işler işlene, halıkka kerek işler, respublikaya kerek işler işlene, dostluk negizim nığıta. Üç güne kişiden tırgan kolektif kulundan kilgenşe, hatta kilmegende de bilgili jetekçiliknin yardımı bilen zor umuşlarga erişe. Şükür, kitap neşriyeti işigin talantlı, işlikli, ujet yaşlarımız şakudan toktamay. Demek, ijetka yana kişiler istele. Tuğan tilimizden, tuğan edebiyatimizden irtegesi şanışlı. Menin de elbette yaş ijetçi bularak, yaş şağır bularak şuna itirge etelim. Bizning her qaysibizning shu kitoblarimizni qo'lga olish atlig'inda kitob nashriyatida ishlovchi xizmatlari yishqina ikkinchi planda qolgan texnik muharrirlar, texniklar, korrektorlar, bezovchilarning da ulushi iskitkich g'oyat zo'r. Ham ularga endi bugungi bayram kunida ixlosdan rahmat so'zlarini yetkiruv bitta o'rinni bo'lar menga qolsa. Boshqirdistonda Totar kitobi 25 yilligini bayram etdi. 25 yaş kuvvetli, dertli, ilhamlı şok. Zor kazanışlar, ılık yollanışlar olda bulsun biru. Biz İhlas Meştibiz'nin metaveliyyat ağızları, bütün Ahli İslam cemaatimiz isiminden bu günlerde 70 yaşlık yübileyin bildelab ütken Dina Gaynil Bayan kızı Mirza Qayıbağa. Köngül türbizde aytıp bitire olmaslık ihtiram, tiren, mün, hem muhabbet yürütebiz deyip anı tebrik itebiz. Ana, canlarına rahat, tenlerine sihat birsin. Gayle bakıtı cevherli muhabbet bilen gömer kişiriler nasip eylesin deyip dualar kılmaktabız. Canlarımız, ruhlarımız bilen yaşasın, bulduklu hem büyük aluğ istiğdatlı Müslüman hatın kızları deyip dualar kılmaktabız. Bugünkü programımız indi akırına yakınlaştı. İhtibarınız için zor rahmet, büyük yakında sizden bilen tağda ışıraşular takdir eylesin.